Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Олсун Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Изге Рамазан ойының яртысы узды. Саваплы ифтар мәҗлесләре районыбызда да уза. Татарларда шундый әйтем бар, бер күрешү үзе бер гомер дип әйтәләр. Шәһәребез чиста булсын. Автомобиль юллары идарәсе язгы эшләрне башкара. Шәһәр өмәләре башланырга әле иртәрәк булса да, шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре инде үз эшләрен башкара. Биредә, мәсәлән, сазларны чистарту эшләре эшләнелә. Команда рухын тәрбиялибез. Ознакайда ойжаган хәрби патриотик уены үтте. Җиде команда катнашалар ярышларда. Бу биатлон буенча, граната ыргыту буенча, автомат Калашникова сүтеп җыю буенча. Яз үз хокукларына керде һәм аның белән беррәттән язгы эшләрдә. Быел кар күп яуса да, велосипед юллары һәм тротуарлар инде чисталыгы белән балкып тора. Автомобиль юллары идарәсе шәһәрне идеаль хәлгә китерү өчен елдагыча җаваплы вазифаны үз өстенә ала. Хәзерге вакытта нинди эшләр алып барылуын Ләйсән Галиева ачыклады. Шәһәр өмәләре башланырга әле иртәрәк булса да, шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре инде үз эшләрен башкара. Биредә, мәсәлән, сазларны чистарту эшләре эшләнелә. Бигеш, Герцен, Ленин урамнары кебек үзәк урамнар беренче чиратта карала. Бордюр кырыендагы сазларны җыештыру эшләре белән беррәттән җәмәгать киңлекләрендә чүп-чар җыю актив алып барыла. Башка бригадалар исә шәһәр тукталышларын юу эшләрен башкара. Ленин урамнарыннан тукталыш павильоннарын юа башладык. Бүгенге көндә Ленин урамы буенча эшләр тулысынча тәмамланган. Совет урамына таба киттек. Герцен урамында тукталышны юу эшләре бара. Шулай ук тукталышларга якын булган урыннар һәм тукталыш мәйданчыклары да юла. Кар чистарту эшләрен башкарган кызлар исә салкыннан җылы теплицаларга күчкән. Биредә алар 1 еллык чәчәк сортлары үстерәләр. Озакламый 350 меңнән артык гел шәһәр түтәлләрен бизәячәк. Барлыгы 7 сорт утыртылган. Петуния, 2 төрле бәрхәт геле, цинерария. Яңа төрләрдән калеус барлыкка килде. Куе кызыл, лимон төсендә. Өченчесен май айларында үз күзләрегез белән күрерсез дип сөр итеп калдырдылар. Һәр кайсысы махсус тәрбияне таләп итә. После высадки, пикировки, я через неделю их начинаю... Утыртканнан соң үскәч, аннан кире күчереп утыртудан соң мин аларны бер атнадан соң ашлама белән тукландыра башлыйм. Бу тамырны үстерә торган фосфор ашламалары. Башлангыч этап. Аннары тагын бер атнадан соң азотлы үсемлекләр белән тукландырырга кирәк булачак. Бу өскә таба үсә торган өлеше өчен. Аннары урамга чыкканчы калийлы ашлама кертәбез. Мы калийные удобрения вносим. Бу чәчәкләр шәһәрнең юллар чишелешләрендә Гагарин урамы, Ленин мәйданы, Нефтче мәдәният йорты мәйданы, Тукай, Ленин урамы киселешләрендә утыртылачак. Ләйсән Галиева, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иҗтимагый киңлекне төзекләндерү шәһәрнең уңайлы тормышына адым. Моны исәптә тотып, 15 марттан 30 апрельгә кадәр Әлмәтлеләр калабызда нинди яңа иҗтимагый киңлекләр барлыкка киләчәк икәнен билгели алачак. Әлмәт районы территориясендә төзекләндерелгән ишегаллары, парклар, скверлар һәм кешеләрнең ял итү урыннары саны елдан-ел арта бара. Бүген үк 2025 елга шәһәребезне яңартуда өстенлекле юнәлешләрне сайларга, үзегезнең ишегалдын төзекләндерү өчен тавыш бирергә мөмкин. Киләсе елда яңартылачак 200 ишегалдын городсреда.tatar.ru Татарстан Республикасы хезмәтләре кушымтасында яки услуги.tatar.ru порталында сайларга була. Изге Рамазан айы дәвам итә. Мөселманнар таң беленгәннән башлап кояш батканчы уразалар тотып, җәмәгать белән ифтарлар кылалар. Әлмәт районы мөхтәсибәте быел да тантаналы зур ифтар мәҗлесе оештырды. Чарада безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Сүз Энҗе Хәсән Шинага. Набийина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Тантаналы ифтар мәҗлесендә Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов, Татнефть компаниясе, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты вәкилләре, республикабызның көньяк-көнчыгыш районы мөхтәсибләре, Әлмәт районы имамнары, мөәзиннәре һәм актив мәхәллә халкы катнашты. Чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте оештырды. Шәһәр күләм ифтар ул
элекке безнең мәчеткә хезмәт куйган хәзрәтләребезне дә җыя. Аннан соң шушы Казанны да, әйтик инде Әлмәтлеләрне дә, авылларны да менә шушы бер чара безнең күрешеп, утырып бер сөйләшү. Шуның өчен әлбәттә бу чараның нәтиҗәләре мин уйлыйм инде бик уңай дип. Ни өчен? Чөнки татарларда шундый әйтем бар, бер күрешү үзе бер гомер дип әйтәләр. Чараны ачып Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов мөфти Камил хәзрәт Самигуллин исеменнән мөселманнарны изге ай белән тәбрикләде. Рамазан аеның бәрәкәтенә һәм башка айлардан өстенлегенә тукталды. Ул Рамазан аенда ифтарларның әһәмиятен, Коръән укуның, таравих намазларында катнашуның, башка гыйбадәтләрнең савапларын ассызыклады. Al-Majir bik motor bik nurlu jir, iskitkiş subhanallah. Мәҗитләр гөрләп тора, дин кардәшләребез гыйбадәттә. Аллаһы Таала саулык, сәламәтлек, истиқамат насип итсә иде, я Рабби. Чарада чыгыш ясаучылар Рамазан аеның мөселманнарны берләштереп, нәфесне тәрбияләп, җаннарны, тәннәрне һәм уйларны чистартырга мөмкинлек бирүен ассызыкладылар. Ифтар мул табыннар артында дәвам итте. Ахырда барча катнашучы илебез, республикабыз иминлеге өчен дуга кылды. Чарадан тулырак репортажны 19 апрель кичке сәгать 8-дә чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Энҗи Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга 22 мартта булган кызганыч хәбәрләрдән соң Telegram каналларда яңа терактларга җәлеп итү максатыннан билгесез кешеләрнең хәбәрләренең скриншотлары урнаштырыла. Кешенең кая яшәгәнен белгәннән соң килешүгә өндиләр, адресын һәм суммасын әйтәләр. Мондый SMS хәбәр килгәннән соң элемтәне шундук өзеп, блокка кертергә кирәк. Психологлар исә яшүсмерләрне контрольдә тотудан бигрәк бала белән дустана мөнәсәбәттә булырга киңәш итә. По-честному говорить, да, что я как взрослый испытываю сейчас, что я тоже боюсь, что я тоже злюсь. Дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Мин дә олы кеше булсам да куркам. Мондый очракта ничек эш итәргә кирәклеге турында мәгълүмат бирү мөһим. Куркынычсызлык чаралары көчәя дип әйтү дә мөһим. Бала әти-әнисе белән үзен куркынычсыз хис итә. Андый стресс ситуацияләр вакытында сулыш күнегүләре ярдәмгә килә. Аваз алгандагы сулыш озынрак булсын, берничә минут бераз тынычланыр өчен дә җитә. Длиннее, чем вдох. Несколько минут, и этого будет достаточно, чтобы хотя бы чуть-чуть успокоиться. Районыбызның тарихы танылган шәхесләре турында белү, ата-бабаларыбыз яшәгән вакытка чуму, язгы каникул вакытын файдалы үткәрү ысулы. Шундый ният белән Туган якны өйрәнү музее кабат үз ишекләрен ачты. Бу юлы музейга шәһәребезнең балалар йорты балалары килде. Сегодня вас ожидает путешествие по истории. Музейга бару чыннан да кызыклы, иң мөһиме белемне арттыру өчен менә дигән сәбәп. Экспонатларны үз күзләрен белән күреп, барсын да аңлаешлырак һәм якынрак итә. Чөнки нәкъ монда үткәнгә тулысынча чумып, безнең ата-бабаларыбыз тормышы, аларның гореф-гадәтләре белән танышырга мөмкин. В настоящее время дети, кроме уроков истории, Хәзерге вакытта балалар тарих дәресләреннән тыш мондый мәгълүматны музейда гына ала ала. Менә безгә дә борынгы заманнардан башлап мамонтлар заманыннан алып хәзерге заманга кадәр бөтен тарихны сөйләделәр. с времен мамонтов и до современности. Первый утюг, но я его называю два в одном, да, это и стиральная машина была, и утюгом. Как им примерно пользовались, я сейчас попробую вам показать и рассказать. Балалар зур кызыксыну һәм мавыгу белән экспозицияләрне күзаллап шәһәр тарихына кагыла алды. Я узнала сегодня про стиральную машину, про наших прабабушек. У мамонта большая челюсть и большие зубы. Ты трогал какой-то кусочек мамонта? Да. Одежда какая раньше была. Все понравилось. А за партой сидеть? За партой тоже понравилось. Посидел бы так, поучился за такой? Угу. Те, кто получали четверки и пятерки, их посвящали в пионеры, да, повязывали галстуки, и пионеры, они всегда ходили в галстуках в школу. У нас не классические экскурсии, у нас Безнең экскурсияләр классик форматта түгел, бездә интерактив экскурсияләр уза. Без экскурсияләрдә һәрвакыт уен мизгелләрен кулланабыз, чөнки балаларга болай биргән мәгълүматны кабул итү җиңелрәк. Предоставляем. Тарихи атмосфера кайнар чәй белән кунакларның күңелләрен тагын да җылытты. Становись в середку. Ага. А, вот, точно, правильно. И
Что будешь делать? Музыку включить, потанцуешь? Да? Ага, давай. А мы хлопаем, поддерживаем, да? Ознакайда ойжаған хәрби патриотик уйынын үткәрделәр. Анда район һәм шәһәрнең төрле оешма предприятиеләрендә хезмәт куючы яшьләрдән тупланган 7 команда көч сынашты. Оештыручылар районның яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләре. Уеннарда район һәм шәһәрнең төрле оешма предприятиеләрендә хезмәт куючы яшьләр командалары. Һәммәсе дә җитди әзерлек белән килгән. Һәр команданың үз исеме, үз атрибутлары бар. Сынаулар да үзенчәлекле, кызыклы. Чаңгыда узышу, гранат ыргыту, автомат сүтеп җыю, капитаннар ярышы. 7 команда катнашалар ярышларда. Бу биатлон буенча, граната ыргыту буенча, автомат Калашникова сүтеп җыю буенча, потом медицинская подготовка, конкурс капитанов интеллектуальная. И шуннарсын тагын безнең соңыннан була штурм высоты. Биеклекне алу буенча. Анда флагны алырга кирәк. Уен ахырында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Нәтиҗәдә уңышлы чыгыш ясап, Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсе командасы җиңү яулады. Икенче урында Азнакай политехник техникумы коллективы, лаеклы 3нче урында район үзәк сырхауханәсе яшьләре. Уен буласын ишетеп, команда җыйдык, әзерләндек, сорауларга җаваплар эзләдек, автомат сүтеп җыярга өйрәндек. Бик кызыклы чара, безгә ошады. Яшьләребез һәрчак шулай актив булсын, илнең киләчәге алар кулында. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ульяновск шәһәрендә 2014 елгы балалар арасында Бөтен Россия турниры уза. Ул 5 коллективтан торган 2 төркемдә үтә. 10 команданың икесе калабызныкы. Бөтен Россия турнирында Әлмәт 1 футболчылары Яршаллының 2-нче Самара, Мордовия, Казан командаларын 8-0, 11-0, 16-0 һәм 0-0 исәбе белән ота. Төркемдә беренчелекне яулап, Әлмәт 1 командасы финалга уза. Яршаллының 1-нче командасын 3-1 исәбе белән җиңә. Пензада йөзү буенча узган беренчелектә һәм чемпионатта әлмәтлеләр яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Беренчелектә Мария Мәгдеева ирекле стиль белән 800 һәм 400 метр йөзү белән алтын һәм көмеш медальләр яулый. 400 метрлы дистанциядә беренче булып Альберт Гатиатуллин да килде. Чемпионатта комплекслы йөзүдә 2 алтын медальне Эдуард Вәлиәхмәтов яулый. Ул 200 һәм 400 метр аралыкта 10 секундлар күрсәтә. Шулай ук 4 тапкыр 100 метр катнаш эстафетасында мактаулы 3нче урынны ала. Ирекле стиль белән 3 дистанцияны үтеп һәм катнаш эстафетада ярышып, Алексей Мерзляков төрле дәрәҗәдәге 4 медальгә ия була. 2 бүләк белән Пензадан Реналь Нәҗипов та кайта. Олимпия резервы спорт мәктәбенең 4 тәрбияләнүчесе Россия чемпионатына сайлап алына. Спортчылар Светлана Вәлиәхмәтова һәм Ксения Смирнова җитәкчелегендә шөгыльләнәләр. Калабызның нәни хоккейчылары өчен бүген чын бәйрәм узды. Хоккейга әзерлек үзәгендә шөгыльләнүчеләрнең тренировкасына Казанның Акбарс командасы уенчылары килде. Континенталь хоккей лигасында уйнаучылар белән уйнау, осталык белән бүлешүдә катнашу чыннан да һәр көн туя торган бәхет түгел. Күтәренке кәеф, югарга омтылыштан тыш, мондый очрашулар сәламәт тормыш рәвешен алып барга кирәклеген искәртә. Тырышлык һәм дисциплина нәтиҗәгә китерә икәненә тагын бер тапкыр инанырга мөмкинлек бирә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, юбилейный спорт сарайында Нефтяник белән Зауралье хоккей командаларының шимбә узарга тиеш булган уены билгеле сәбәпләр буенча күчерелгән иде. Петров кубогы ширек финалының 6нчы матчы пәнҗешәмбе 28 мартта узачак. Уен 18 сәгать 30 минутта башланачак. Алдан алынган билетлар яңа датага туры килә. 30 мартта Актүбә бистәсенең ат спорты мәктәбе территориясендә атларда көрәш милли спорт төре буенча республика чемпионаты узачак. Татарстанлыларны берләштерәчәк спорт бәйрәме 10 сәгатьтә башланачак. Көн уртасында исә ярышларның ачылышы узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз.
Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсын Нұриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сіздің белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.